TMTV. Аш бар йортта бәрәкәт бар, телевизор бар йортта ТМТВ телеканалы. Ә инде ТМТВ телеканалы булса, сезнең экраннарда тәмле крәш тә булачак. Сәлам, дуслар! Тәмле крәшебезне башлап җибәрәбез һәм инде бүген кунакта бездә ике матур кыз, ике матур исемгә ия Лилия белән Дилия. Менә шундый рифма да хәтта туды минем э, экспромт рәвешендә. Э, безнең яшь Популяр җырчыларыбыз Лилия Хайруллина һәм Дилия Әхмәтшина. Сәлам, сәлам, кызлар, сәлам. Сәлам. Я. Э, сез ризык белән килмәдегез, ризыкны без алып килдек. Без сезнең өчен җәеп куйдык. Сез инде күчтәнәч, бүләк алып килгәнсез дип уйлыйм. Э, бигрәк тә инде безгә әле беренче тапкыр килүче Дилия Әхмәтшина. Я, Дилия, чыгар, нәрсәләрең бар? Зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Китмисеңдер бит әле? Бездә рәхмәтне ахырда әйтәләр, теге тапшыру ахырында. Э, менә шундый бүләкләр мин. Вау! Э, Вау! Ул чыршы э, яңа ел кәефе булыр өчен сезгә. Шул чыршы астында Казахстандан алып килгән Сабантуйдан кружка. Менә бит, ә. Ике бәйрәмне берләштердек. Сабан туй белән Яңа елны. Менә шулай шундый тапшыру безне. Ә менә кружка эчендә менә Анда тагын нәрсә бармы әллә? Магнит. Син беләсеңме, Булат, мин бик нык сәяхәт итәргә яратам. Мин дә яратам. Һәм соңгы тапкыр без Европада идек. Нидерландларда менә шундый кломпа, кломпа. Холланд дип монда хәтта язылып куелган, шундый кломпа, кломпа. Милли галош инде ул. Галош. Агач инде аларның галошлары. Әйе. Холодильник кагызга. Аякка киергә жарыймы моны? Әйе. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Кружкаларын да алып китәбез. Чыршы яра, чыршы шунда калсын, яме әлегә. Бик зур рәхмәт, чынлап та гаҗәпләндердең. Икенче юлы э, сәяхәткә барганда безне дә чакырыгыз. Без дә бөтен ТМТВ каналы белән яратабыз сәяхәт итәргә. Ярар. Шулай компания булып барырбыз. Мин дә барырмын. Сезнең исәптән дип. Лилия Хайруллина, Лилия, син инде безгә беренче генә килүең түгел. Бүләкләрен байдан мулдан алып килгән идең. Бу юлы буш куллар белән генә килдеңме? Ничәнче тапкыр килгәнне әйтеп тормыйк инде. Тормыйк инде яхшы. Әлбәттә инде бүләксез килеп булмый. Чыгар инде әйдә. Быел бик оригиналь бүләк минем. Алтын, бриллиант, доллар, евро. Тагын нинди вариантлар бар? Доллар, евро. Так. Менә бит инде быел мин брендлы булдым. Минем Лилия Хайруллина дигән логотип барлыкка килде. Һәм инде мин әзрәк стильне дә үзгәртеп җибәрдем сәхнәдә. Шуңа күрә менә шундый, без моны атадык инде Хайруллина бокс дип. Чит итеп әйткәндә менә шушындый коробкада шоколад Лилия Хайруллина дигән һәм инде менә шушындый беләзекләр. Менә шушындый алар. Минем логотип белән. Я, сыямсың? Сыярга тиеш. Берсе кызлар өчен, берсе егетләр өчен. Кайсы егетләр, кайсы кызлар өчен соң? Менә берсе дөрес кигәнсең, әйе, дөрес. Ә кызларның логотибы? Юк, алар аерыла, тик бусы зуррак, бусы кечерәк. Размеры белән генә. Әйе. Әһә. Бу син алай димә, минем кулым банкага да сыя. Ә бусы инде менә чәй эчәргә тәмле шоколад. А, шоколадлар да бар икән бит әле монда бүген. Менә сиңа вәт. Шул менә. Монсы безнең коллективка, монсы минем үземә. Рәхмәт, Лилия, зур рәхмәт. Бу бүләкләрен инде без әлбәттә күренекле бер урынга куербыз. Бүләкләр алынды, Дилия, сиңа да рәхмәт, сиңа да рәхмәт. Димәк, әйдәгез, дуслар, озакка сузмый башлыйк әле бүгенге тәмле көрәшебезне. Я, кызлар, безнең тапшыруыбызның шарты буенча, бигрәк тә сиңа аңлатам инде, Дилия. Син тапшыруны әлбәттә караганың бардыр инде ТМТВ каналын, Бар, Бар. Бар бит? Бар. Бар, әлбәттә. Менә э, бу ризыклардан, ягъни бүген күреп торабыз монда ит, э, дөге, менә монда э, кишер, суган, помидор, хәтта беләсеңме нәрсә икән? Авокадо. Әйе, авокадо белән брокколи һәм төрле салат яфраклары да бар бүген. Менә шуның хәтта тәмләткечләр әлбәттә бик күп. Сезгә болардан нәрсәдер әзерләргә кирәк? Бер кайнар ризык, горячий була инде, һәм берәр төрле салат. Салат кайнар буламы, юкмы, анысы инде сезнең эш. Я, кемнән башлыйбыз әле? Әйдә, Дилия башлыйк әле, нәрсә әйтер икән Дилия. Мин күрәм фирганә дөгесе. Әйе, каян белдең аны фирганә дөгесе икәнен? Ну, ул пловка иң әйбәт. А, плов пешермәкче буласың әллә син? Салатка табули исемле салат. Табули? Табули исемле салат. Кислар бар икән. Булгур һәм мята. Әйе. Һәм Татарча бетмек була инде ул. Мята дисәң дә жарый. Һәм помидор. Помидор, булды аңлашылды. Мин сиңа уңышлар теләп калам. Беренчедән, Рәхмәт. Лилиядән сорыйк, нәрсә әзерли икән. Син бүген безнең ди, та бөли мә бөлиләр ясыйсың, әйдә безгә дә берәр нәрсә белән шундый шундый берәр фраза белән шаккаттыр әле. Шуны әйтеп китмәкче идем, менә башка тапшыруларда инде минем исемнәре бар, салатларның, кайнар ашларның. Быел, быел дим инде, бүген. Бүген исемнәре юк. Мин үзем яраткан, үзем ашый торган ингредиентлардан, менә монда бар икән ул ингредиентлар. Шулардан ясыйм салат. Менә руккола бик яратам мин, өйдә бик еш ясыйбыз рукколадан салат. Бик оригиналь, бик тәмле. Аның иң мөһим, иң мөһиме шул салатта соус. Һәм инде бик тәмле килеп чыгарга тиеш. Исем табарбыз аңа. Исемен табарбыз. Лилия салаты. Булсын шулай Лилия булсын. Һәм инде Хайр. Хайруллина. Хайр. Кайнар аш инде ул минем. Менә шушы ит, ул кыздырылган ит булачак. Борыч белән, болгарский борыч һәм брокколи белән. Итне кыздырасың. Әй. Яхшы. Ә, Булат, кара әле әйтергә онытканмын. Менә шушы ингредиентлардан мин салат ясыйм өйдә, әйме? Тик тагын бер әйбер бар. Мин аны үзем белән алып килдем, инде ачуланмассыз. Кара син аны. Бу киноа дип атала. Кино? Киноа. Киноа. Бу дөге дә түгел, әйме, бу шундый үсемлек. Ул Көньяк Америкада үсә торган Анд таулары итәгендә үсә торган шушындый әйбер. Аны инде элек бер 3000 ел элек индеецлар ашаганнар. Майя э, ниләре, кабиләләре әле ул вакытта. Индеецлар бик э, еш ашаганнар, алар теге кукуруза белән бәрәңге белән беррәттән шундый бик популяр э, үсемлек һәм бик тәмле, бик файдалы. Анда клетчатка күп, аны теге аллергик кешеләргә дә инде ашарга кушалар. Киноа. Әйе, киноа исегездә калдырыгыз. Чыгарып атыгыз бөтен дөгеләрегезне, борчакларыгызны һәм дә кара бодайларыгызны киноа алыгыз. Веганнар, вегетарианецлар бик еш ашыйлар менә шушы. А, шуны. Шулар беләләр, димәк, киноа. Яхшы, ярар, уңышлар, кызлар, кызлар, сезгә уңышлар. Мин менә сездән бераз гына киноа да алдым, монда дөге дә алдым. Һәм уңышлар теләп калам сезгә. Эшли башларга кирәк, кызлар, эшли башларга кирәк. Ә инде сезгә ярдәмгә киләчәк безнең һәрвакыттагыча да зур ярдәмчебез, ышанычлы ярдәмчебез Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционер җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп табалар. Димәк, тапшыруыбызның спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыяте Кукмара сәүдә маркасы. Ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлылык өчен әлеге заманча шәп савыт-сабаларны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм гомумән менә мондый савытларны алганда, Лилия, сиңа бигрәк тә әйтәм, Лилия, белән инде. Анда төбен карарга кирәк. Әмма астын карыйсың, шул төбен анда Кукмара дип язылган булырга тиеш. Бу фирменный Кукмара логотибы. Менә шундый табалар. Һәм инде алар Инстаграмда да бар, язылыгыз, Инстаграмда да, гомумән социаль челтәрләрдә дип әйтәбез. Әлеге социаль челтәрләргә язылып сез төрле акцияләрдә катнашып, төрле бүләкләр дә ота алачаксыз. Рәхмәт спонсорыбызга. Я, кызлар, әйдәгез яңалыклардан башлыйк әле. Сезнең менә яңалыкларыгыз күптән күрешкән юк иде. Лилия, син сөйли башлыйсыңмы? Син менә быел җәйне мин беләм. Иҗатыңда клип. Клип төшергән идем. Клип. Бу синең тәүге клибыңмы? Юк, икенче клибым. Сөярмен җырыма. YouTube каналымда ул караулар җыя бик күп. Ничә, ничә карау булган инде? Мактаулы комментарияләр. А, анда син шундый. Әйе, аккордеонда уйнап торам. Аккордеонда бит әле чынлап та, әйе, уйныйсың син анда. Ну, әз генә генә инде. Әз генә. Бу музыка мәктәбенә йөреп инде син. Әйе, балачакта мин музыка мәктәбен бетердем Ижауда. Ижауда үстем. Ижауда тудым. Син дә безнең якларыннан бит. Беләм мин, беләм мин, беләм. Мин, э, чөнки син белән бер э, интервью алган идек инде без. Ләкин бу тапшыру кысаларында түгел, шуңа гына. Әйтәм, э, Ижау каласыннан Ижау кызы дип әйтергә кирәк, чынлап та музыка мәктәбендә э, аккордеонда уйнаган һәм хәзерге вакытта инде аккордеонны бик тоткан юк ди. Ләкин клип өчен нишләп кулланмаска дип. Юк, мин уйныйм. Э, шулай. Чын. Чын, әйе. Үзең өйгә кайтып, бер үзең көзге каршына утырып. Өйдә бар минем аккордеон һәм мин уйныйм. Э, э, германский, итальянский. Вельтмейстер. Герман якларыннан. Алып кайтылган аккордеон. Һәм клипта да нәкъ шул аккордеон булгандыр инде. Юк, икенче. Икенче. Ярар, идея кемнеке менә ул клип? Идеяләре минеке, режиссер Айдар Габдрахманов. Күп образлар анда. Әйе, әйе, алыштырып, алыштырып торасың. Костюмнар. Әлбәттә. Аларны каян алып өлгердең дип, әбиләр гадәттә сорыйлар. Кызым, каян таптың соң шуның хәтле киемнәр дип. Тектем. Барысы да клип өчен. Яисә син аны концертларында да, чыгышларында да кулланасың. Әйе, концертларында да кигәнем бар шул. Юк, күпме просмотр булды соң менә бу? Караулар, просмотрлар ничә булды? 100 меңнән арттымы әле? Юк. Якынлашып киләме 100 меңгә? 6-8 меңме? 6-8 мең. Ну, а бу инде. Ну, ул яңа бит клип, яңа. Нәтиҗә инде 60 мең дә булыр. Бирсен Ходай 600 мең булуын да. Ә гомумән менә YouTube каналы дисең, YouTube каналын алып барасыңмы үзеңнең инде анда? Клиплар гына куясыңмы, чыгышлармы? Хәзер бит бик популяр вайннар төшерү, ә? Юк, мин әле блогер булып китмәдең. Китмәдем, әйе. Ә теләгең бармы соң? Теләгем дә юк. Ярар, теләгең булмаса эшләмәскә аны. Аны теләк булган бер нәрсә кирәк, әйме? Ашарга пешерәсең килә икән, ашарга пешерергә кирәк. Йоклыйсың килә икән, йокларга кирәк, теләк бар икән, әйе. А, Лилия? Әйе. Я синең нинди яңалыклар белән узды быелгы җәй? Менә брендлы булгансың. Минем яңа, ой. Синең инде клипларың да булды инде. Яңалыклар күп булды минем быел. Әйдә, сөйлә әле. Сөйләп Нинди җибәрим әле. яңалыклар, әйдә әле. Минем Син бу инде- киноваң Әйе. төшә кебек. Әле пешеп бетмәде әле ул. Минем инде быел зур эшләр башкардым мин быел. Минем сольный концертларым узды. Ул Яр Казан шәһәрендә башта. Һәм Яр Чаллыда. Һәм Яр Чаллыда, әйе. Бик уңышлы булды. Мин үземә карата бик критикалы кеше булсам дагы, бик тәнкыйтьле булсам да, мин канәгать калдым бу концертлардан. Хәтта үземнән шуңа хәтле көтмәгән идем дип. Әйе. Дөресен генә, менә чын әйтәм шулай. Андый бик сирәк була менә андый хисләр миндә. Шуңа күрә менә шул булды, брендлы булды аннары. Бик зур рәхмәт. Минем анар э, чыкты икенче альбомым дөнья күрде. Мин аны презентовать иттем, презентациясе булды, анда бик күп дусларым килде. Һәм инде менә яңа стильдә эшли башладым. Хәзер э, яңа стильдә җырлый, әй, биеп, биючеләр белән, яңа киемнәр, кроссовкилар, э, кедалар киеп чыктым бит инде. Бик каты чәйнәделәр. Эй, әйбәт бит инде чәйнәгәч. Эй. Мин бик шатландым инде шулай берне. Чәйнәсеннәр өчен нәрсә генә эшләп карарга икән. Димәк, э, ул образ минем игътибарга лаек булып чыкты. Шуңа күрә мин Димәк, аңа мине хәзер кайгырып бүтән утырмыйм. күлмәкләрдән күрмәссез. Мин гел кроссовкалар белән чыгачакмын. Кайбер кеше аңламыйдыр инде, әлбәттә. Теге, э, безнең халык күнеккән бит инде тәти күлмәк белән биек үкчә киеп чыгасың сәхнәгә. Шуңа күрә менә мин ничек хис итәм үземне эштән, э, шулай итеп киенергә булдым, шулай итеп җырларга булдым. Әлбәттә, минем репертуарымда. Әниең нәрсә диде? Әниең. Әни. Гел Дания апа нәрсә диде? Молодец кызым диде. Менә булган бит инде, иң мөһиме шул. Әни молодец. Әлбәттә, мин халык җырларын да башкарам, шуңа күрә. Кроссовка киеп. Юк инде, ансы инде матур итеп күлмәкләр киеп. Чөнки без теге үзебезнең культураны да шулай үстерергә тиеш, татар җырларын, халык җырларын да җырларга тиеш. Шуңа күрә барысы да бар. Барысы да бар. Барысы да бар. Ә шуны күреп торам, Дилия бик Үзен иркен хис итә, әйе, монда безнең аш-су бүлмәсендә. Сиңа гомумән суган безнең аш бүлмәсе матурмы? Әйе, бик матур. Төсләргә. Син беләсеңме, суганнан яшь, күзләреннән яшьләр чыкмас өчен? Нишләргә кирәк? Э, Суганны кисмәскә кирәк. Юк, сулышны. Мин шуны беләм. Тоткарырга кирәк сулышны. Тоткарларга кирәкме? Әйе. Ой. Чөнки монда шундый ферментлар бар, алар борынга кергәч, күзләрне раздражать итәләр. Хәзер мин шул суганны Син хәзер кисәсең, минем белән сөйләш, сөйләшкәндә сула, суламыйсыңмы әллә? Кай җирең белән сулыйсың дип сорыйсы килә. Тукта, тукта, э, салма әле. Мин моны көтәргә тиеш моның кызганын. Башта без кызганын көтәбездер бит. Әйе, хәзер май безнең җылына да. Синең ниндидер аерым бер рецептың бармы әллә? Әйе, ул рецепт Сталик Ханкишиев буенча. Нәрсә? Сталик Ханкишиев. Сталик Ханкишиев. Ничек өйрәндең син ул сүзне? Бу иң популяр повар, син аны белмисеңме? Сталик, юк. Сталик Ханкишиев исемле. Ул кайда бик популяр соң? Казанда? Юк, бөтен дөньяда. Шулаймы? Әйе. Мин Казанда популяр булганнар аңа, чөнки мин теге бик үк дөнья буйлап бик күп сәяхәт иткән юк, сезнең кебек. Шуңа күрә мин үзебезнең поварларга, пешекчеләргә ышанам. Әкрен. Менә сезгә дә ышанырга тырышам. Әйе, а нәрсәсе үзенчәлекле соң, аның нәрсәсе кызыклы менә. Сталин киткән. Ну, ул бик тәмле итеп сөйли. А. Һәм Ә бик пешерүен тәмле пешерәме соң, аның сөйләве бер аны. Һәм Мин дә бик бик тәмле тәмле. сөйли Иң беләм. мөһиме сөйләве. Тәмле итеп. Так. Менә син Булат болгатып кара әле. Ә мин әле кишер. Ләкин мин сулыйм инде, мин суламыйча э, болгата алмыйм. Мин үзем дә э, Син беләсеңме, Булат Бәйрәмов рецепты да бар пылау буенча. Да. Эй, эй. Әле белмәгән идеңмени бу турыда? Син Юк. нәрсә инде? Так, ә син беләсеңме, пылауның ничә рецепты бар дөньяда? Бик күп. Менә күпме? Шутламадым да Ха, белмим. дә. шутламадың, аны шутлап та бетереп булмый. Дөньяда никадәр мөселман бар, шуның хәтле пылау рецепты бар диләр. Менә син аны шуңа күрә Сталин Хлтышевны әйтмә, менә бу Дилия Әхмәтшина рецепты диярсең. Яме? Ярар. Әйе. Үзеңә э, кушарга кирәк бөтен казанышларны. Үзеңне китергә кирәк. Кирәк кызатырсың бу. Я, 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 менә гомумән бренд турында сер белән. Ни өчен кирәк ул бренд? Менә бренд. Ничектер менә шулай теләдем. Син башкалардан күреп аны теләм. Хәзер чөнки модага кереп китте. Ул бит инде теге рус эстрадасында инде. Башкалар рус эстрадасында, татар эстрадасында. Гадәти әйбер. Татар эстрадасында андый брендлы кеше бар дип әйтмәс идең. Кем бар безнең андый брендлы кеше? Элвин Грей. Элвин Грей. It's very special. Ул бит инде Элвин Грей. Менә шундый яшьләрчәрәк җырлаган җырчылардыр инде, әмма шундый кешеләр, танылган кешеләр. Ә болай инде бик еш күренә торган әйбер димәс идем мин андый брендлар безнең татар эстрадасында. Шуңа күрә менә шундый беренчеләр беренчеләр арасында булыйм дидем инде мин. Һәм шундый теләгем туды да. Ничектер менә әйтәм ич мин эштән ничек Шоколад фабрикасына киттең инде. Киттең инде Нижнекамск нефтехимга менә шундый резинкалар ясап бирегез әле дип. Нефтехимнарга барып җитмәдек әле. Менә шулай әз-мәз булса да, минем уйлавымча бу бик кызыклы. Син аны сатасыңмы? Юк, сатмыйм, мин аны хәзер бүләк итеп бирәм. Әлеге вакытта концертларда да болай менә конкурслар оештырып без администратор белән җиңгән кешеләргә шуларны бүләк итәбез. Беләсеңме, менә миңа бик күп кеше Инстаграмда яза. Сезнең курткаларны кайдан сатып алып була? Менә шундый э, беләзекләрне кайдан алып була дип кеше кызыксына. Хәтта футболчы яра бер уенда Лилия Хайруллина дигән менә шундый. Кешеләр кызыксыналар һәм шуңа мин бик шатланам. Димәк, э, алар андый әйберне үзендә булдырырга телиләр. Әйе, булдырырга телиләр. Димәк, аларга мохтаҗ. Бәлки. Нишләп юк, без бит инде Директка языгыз. Лилия Хайруллина. 21 гасырда яшибез, шуңа күрә кем нәрсә тели шуны кия. Әлбәттә. Менә без шушындый әйбер киябез. Ә минем командам бар, аларда менә э, минем презентациядә мин өләшкән идем бушлай менә шушындый э, беләзекләрне. Һәм анда булган кешеләр, минем дусларым да, э, мондый былай килгән кешеләр дә алар киеп йөриләр. Миңа фотографияләрен җибәрәләр һәм инде бик куанам, бик шатланам шуңа. Рәхмәт сезгә. Тиздән инде ниләр кирәк? Менә Лилия Харин дигән тапочкилар. Менә алар турында уйлыйбыз әле киләчәккә. Киләчәккә планнар бик зур. Менә мин кечкенә вакытта дизайнер булырга хыялланган идем. Бәлки менә шул хыял тормышка аша башлагандыр, бәлки. Бәлкем, бәлкем. Ә синең менә кечкенә чакта нинди хыялың бар иде? Мин парикмахер булырга теләгән идем. Әнигә прическалар ясадым гел. Так, әниең әйтте, кызым, бар әнә, әнә аккордеон, әнә сиңа музыка мәктәбе. Юк. Э, алып баручы булырга теләгән идем мин. Так. Кемне кайда алып бармакчы идең? Ә, концертлар алып баручысы, бәйрәмнәр. Әйе, бәйрәмнәр. Тантаналы чаралар. А, юк, юк, юк. Э, яңалыклар, яңалыклар. А, яңалыклар алып баручысы. Әйе. Диктор инде, диктор. Ә үзеңне сынап карадыңмы соң син дикторлыкта? Э, мин Резюмелар җибәрдеңме балачакта төрле телеканалларга? 5-6 класста мин э, тапшыруны алып бардым. Балалар тапшыруын күңеле кыңгырау атала торган. Кайда ул? Кайда булды? Моя Удмуртия телеканалында Күңеле кыңгырау. Ә, татар Әйе, мин бит татар гимназиясен бетердем. Чын. Әйе. Менә сиңа вәт. Так. Алайса хәзер сиңа әйтсәм, туган телне җырлап бир әле дип, син рәхәтләнеп, саф татар телендә туган телне җырлап бирә алачаксың. Әйе. Җырларга? Әйдә әле. Әйдә, менә, әйдә куй әле кешене. Кишер качмый ул. Тел качырга мөмкин. Лилия белән. Башлагыз иде. Әйдә, туган телне. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, Син туган тел аркылы Дөньяда күп нәрсә белдем Син туган тел аркылы. Кызлар, молодцы, молодцы, рәхмәт! Менә бит, мин инде болай Сезгә имтихан оештырмакчы идем, булыр микән, юк икән дидем. А, молодцы, булдыргансыз. Көтелмәгән әйбер булды бу. Көтелмәгән әйбер булды шул. Ярар, әгәр дә инде андый-мондый кызып китсәгез, әле э, үзегезнең җырларыгызны да башкара аласыз. Я, э, Дилия, синең менә планнар менә, планнар алга таба нигрәк планнар иҗат белән бәйле. Клип булды. Менә анда концерт, презентация, әле альбомың чыктымы әле синең? Альбомга ничә җыр җыелды? Альбома Гомумән альбом чыгарырга ниятлисеңме син? Әле чыкмады альбом. Җырлар яздырыла. Син нинди авторлар белән эшлисең? Сиңа кемнәр? Төрле авторлар белән эшлим. Бигрәк тә Минем әтием дә җырлар яза бит. Менә бит. Әйе. Әтиемнең бер-ике җырын язып торырмын да. Ага. Альбом чыгарырмын дип уйлыйм. Йо, яздырм, әле яздырмадың әтиеңнең җырларын. Әле юк. Ә, инде музыкаль сәләт хәзер аңладык кемнән күчкәнен. Әби, әти, инде синдә. Синнән соң әле Алла бирсә бәлкем. Балаларыңа да күчәр. Син үзең дә җыр язып караган бармы соң әле язып карарга? Мәсәлән, Чын сөю җырын мин Салават Шәехов композитор белән бергә яздым. Ага. Һәм бер-ике урыс телендә җырларым бар үземнең шигырьләренә. Ә, үзеңнең шигырьләреңә? Әйе. Бигрәк талант иясе икән бит әле син, Лилия, кара, моны хәтле белмәгәнебез дә. Монда гел ике талант безнең. Кара, бу кызды Лилия. Ә, Лилия кызды нәрсә эшли? Мин аны сүндердем инде хәзер. Дуслар, димәк, нәрсә кызганын, нәрсә пешкәнен без инде берничә минуттан бергәләшеп күрербез сезнең белән. Ә хәзергә ТМТВ каналында тәмле көрәшебездә реклама. Нянька кызда юкмы? Юк, юк. Күп кеше мине гомумән балаларны карамый дип уйлый. Һәм инде дөрес туклансагыз, менә шундый стройняшкалар булырсыз. Безнең кебек. Дүртенче класс безнең булмады. Ай, ай, ай. Анысы булгалый ул шулай. Кайбер чакта юкка чыгып китә ди. Дуслар, ТМТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә бүген кызлар җиң сызганып көрәшәләр, берсен берсе уздырырга теләп, э, Лилия Әхмәтшина һәм дә Лилия Хайруллина. Реклама вакытында без инде менә бу зур казанга дип әйтик, Кукмара металлсавыт-саба заводыннан эшләнелгән әлеге э, казанга салдык монда. Суганны инде салган идек. Беләсеңме, Итен Булат? дә хәзер бәрәңге, э, дөресрәк бәрәңге дим, кишерен дә тондырдык. Әйе. Беләсеңме, Булат, пловта иң мөһим ул зирвак һәм дөге. Яхшы итеп юылган дөге. Әйе. Дөге. Э, кемнәр э, зирвакның нәрсә икәнен белмиләр, дуслар, зирвак ул менә бу э, плов өчен әзерләнгән ит, кишер һәм суган. Ну, белмәүчеләр дә барган ки. Пловның тәмен ул бирә шул. Әйе, ул бирәчәк, зирвак бирәчәк. Так, зирвакка син саласың монда. Зира. Зира. Барбарис. Зираны зря салмыйсыңмы син? Юк. Зира. Бик тәмле булыр ул. Бик тәмле булачак, әлбәттә. Барбарис берничәне генә. Берничә генә барбарис. Юк, барбарис. Э, миңа бер э, үзбәк өйрәткән, гомумән, зираны ди. Син ди беләсеңме ничек сал ди? Нәкъ менә дөге салыр алдыннан гына э, зираны салырга кушканнар иде. Белмим, һәркемнең үз рецепты, шуңа күрә идеаль бер анда уникаль, бер универсаль формула яисә рецепт юк. Һәркем пылауны ничек тели, шулай пешерә. Үзе белгәнчә. Һәм әле син дә рецептны әйттең, кем әле? Сталик Ханкишиев. Сталик Ханкишиев. Э, Лилия Хайруллинаның бүген үз рецепты. Үз рецепты. Мәсәлән, кыздырган була монда. Әлеге табаларда. Борыч Синең кыздырабыз. зирвагың әзер, ләкин бу зирваг нәрсә өчен була? Без аны болай гына Бу, ашыйбыз. әйе, бусы Үзеңә булачак. кайнар аш. Бусы да кайнар аш өчен һәм инде менә салатка ингредиентлар э, Әзер. әзер дип әйтергә була. Без аларны Катыштырабыз, бутыйбыз, Болгатабыз. соус ясыйбыз. Соус ясыйбыз дигәнең, менә нинди Әйе. соус әйдә, әйт әле безгә нинди соус. Соус менә ул тора, менә монда бал безнең әм бар, Так. әз генә бал, аннары анда салабыз. Бу теге кара бодай Кара бодай. чәчәгеннән Әйе. алынган теге ясалган бал кебек. Минем яраткан бал шуны бик яратам. Шуны. Әйе. Так. Һәм инде э, май салабыз. Аннары әзрәк горчица өстибез без анда. Һәм Шул э, соуска. әйе, һәм тагын бер э, виноград уксусы бар. Он өстибез. Шуларны буташтырып, шундый баллы гына эчкелтем генә тәм киләчәк. Бик тәмле. Хәзер эзләргә кирәк булачак инде виноград уксусын да. Ә, бар икән безнең монда уксуслар. Биш төрле уксус. Кайсы кирәк, сайлап алырсың, яме. Ягез, кызлар. Инде э, ну, беркемгә дә сер түгел. Инде гаиләле булу, шулай бит. Әйе. Балалар үстерү, әлбәттә, сине бит инде эләгә анда Инстаграмга да шул э, мәсьәләдә дип әйтик. Әйе. Балаларны кем карый икән дип, фәләне, фәсмәтәне. Э, гомумән, гаиләле булу һәм карьераны алып бару сезнең өчен. Менә кичә Авырмы, генә- читенме, җайлымы? Дустым Нинди белән сөйләшкән идем. авырлыклар бар, әйе. Э, кияүдә булган дустың белән сөйләштеңме, кияүдә Әйе. булмаганы белән Ике сөйләштеңме? баласы бар, минем бер дустым бар. Һәм инде менә сөйләшәбез дә, мин әйтәм, ничегрәк ике бала белән авырмы, ниме, теге ябыктыңмы инде, мин әйтәм, бала тапканнан соң. Эх, без шундый көчле ди хатыннар ди инде. Хәзер хатыннар эрасы ди. Без баласын да табабыз, үстерәбез дә, эшлибез дә, спортзалга да Ире юкмыни? йөрибез. Бар. А, бар. Бар, тик менә хәзерге э, заман хатын-кызлары алар барысын да өлгерә дип уйлыйм. Менә Инстаграмны да карасаң, теге Россия артистларының алар аларның инде бала карарга теге утыручылары бардыр бәлки. Әйе. Нянька дип атала. Әйе, ә без инде барысын да үзебез эшләргә тырышабыз. Нянькагыз да юкмы? Юк. Юк. Күп кеше мине гомумән балаларны карамый дип уйлый. Чөнки минем Инстаграмда гаиләм фото белән төшкән фотографияләр юк, әйе, балаларым да юк. Шуңа күрә әле кичә генә дә бер укытучым язган, Лилия, иң матур вакытларын күрми каласың инде дип. Балаларыңны кем карый? Синең әниең дә Ашыйга ашарларына бармы соң ул балаларыңны? Дип инде. Әйе, шуңа күрә кайгырмагыз, дуслар, барысы да Барысы да яхшы. Контрольдә. Чара гына теләмә Инстаграмга, башка җырчылар кебек. Я, аңлашылды. Э, Дилия. Инде сәяхәт итәргә яратабыз идең. Яратабыз, әйе, бик нык. Европада булдык. Испаниядә, Бельгиядә. Бу инде бер тур беләнме? Яисә Нидерланд. кайтасыз да, тагын барасыз, кайтасыз да барасыз. Әйе, Яисә бер тур шулай алдыгыз да, бөтен илне йөреп чыктыгызмы? Бер юлы. Европада? Әйе. Бер тур белән генә. Безнең э, туйдан соң Ниццага барганы барганыбыз да бар. Ага, Ниццада. Шунда Я миңа- Ниццаны бик матур дип сөйлиләр. Чыннан да матурмы ул? Яисә аның матур бер э, шәһәрнең үзәге генә матурмы, ә калган җирләрендә? Хо-хо. Юк, бар җирләре бик Салам матур. алейкум. Күбрәк миңа Прованс җирләре ошады, анда лаванда үскән Урыннар. урыннар әйе. Анда хисләнеп йөрдең инде син. А, Бу бит инде Прованс. Матур О, фотографияләр. бар. лаванда. Горная лаванда. Анда искә төште. Шулай Әйе. җырлап йөрдек, әйе. Ризыклары, ризыклары ничек? Ризыклары Франциядәме? Сырдан кала. Тагын нинди Сырлар, тәмле, тәмле э, ризыклар? сырлар. Круассаннар. Круассаннар, кофелар. Э, нормальный безнең кебек ашый торган ризыклары бармы? Юк, безнең кебек нормальный ризыклар юк. Юк, пешереп күрсәттеңме соң? Һей, белмисез сез. Менә монда плов пешерәм мин сезгә хәзер. Провансыгызда. Балыклар бик тәмле. Анда, ну чөнки диңгез якы. Әйе, Диңгез ризыклары күп инде аларда, шулай бит? шулай. Я, ә үзең гомумән балык ашыйсыңмы? Ну, менә сез икегез дә бик ябык, нечкә, нәзек кызлар. Я, сыры нидә? Диета, жестко. Юк, диета мин Каты, тотмыйм, мин каты. фитнеска йөрим. Трейси Андерсон буенча. Аның кагыйдәләре ул Мадоннаның. Син э, плов пешерәсең, әллә кем Арсений Голәй буенча, фитнеска йөрисең, Трейси Майдерсон буенча, җырлыйм мин Мадонна ни буенча. Э, йокларга ятам анда, белмим тагын ничек. Трейси Андерсон ул Мадонна җырчының э, тренеры. А, Син аны чакырттың инде монда. Кил әле. Казанда мәктәп бар аның кагыйдәләр буенча. Иә. Димәк, менә шул э, Трейси Андерсон. Трейси Андерсонның күнегүләренең э, төп асылы нидә менә? Ниндидер бер кагыйдәсе бармы? Алтын кагыйдәсе. Трейси Андерсон методикасы буенча ул үз гәүдә авырлыгы белән эшләү. Ага. Э, Димәк, бернинди гантель дә кирәк түгел, бернинди штанга да кирәк түгел. Соң гимнастлар, акробатлар гел шулай эшли бит инде. Син менә нәрсә ди, ә? Син бит безнең, син беләсеңме акробат икәнен? Беләм, күргәнем бар. Циркач, акробат. Берсе аккордеонист, икенчесе циркач. Менә ул үз гәүдә авырлыгы белән. Син беләсең, син шөгыльләнәсеңме? Мин фитнеска йөрим. Хәзер бик еш барган юк, чөнки вакытым җитми, кызганычка каршы. Тик балалар карарга кирәк. Эш күп минем, аннан кала да. Һәм инде минем уйлавымча кешенең үзеннән тора. Әгәр телисең икән, син дөрес тукланасың, чөнки ябыгыр өчен ул теге спортзалга бардың гына түгел, ә аның 70 проценты тора дөрес тукланудан. Шуңа күрә менә бүген салат әзерлим, ул бик файдалы һәм э, диетический. Әйе, диетик салат. Әйе, шуңа күрә э, Дөрес тукланыгыз, җәмәгать. Әгәр дә авыз тутырып камыр ризыгы ашамасагыз, әгәр дә үзегезнең рационыгыздан әйе, менә баллы әйберләр, бигрәк тә шикәрне, конфетлар читкә алып куйсагыз, конфетны ну ярар, атнага бер инде, ярый, үзегезгә менә атна дәвамында сез бик тәти э, булдыгыз ди, тәртибегез дә яхшы булды. Атна ахырында бер конфет наша иттереп үзегезгә. Аларны да ашарга кирәк, чөнки ул теге яхшы кәеф бирә. Э, ул организм өчен кирәк, тик барыбер э, һәр нәрсәнең Төнгә ярамый. Үз күләмен белергә кирәк. Төнгә ярамый, әйе. Төнгә менә. Төнгә дә кичтән дә ашарга була, ләкин белеп ашагыз нәрсә ашаганыгызны. Вот. Авыз тутырып, корсак тутырмагыз. Корсак өчен яшәмәгез, иң мөһиме. Шулай дөрес әйттемме мин? Әйе, бик дөрес, нәкъ. Һәм инде дөрес туклансагыз, менә шундый стройняшкалар булырсыз. Безнең кебек. Дип әйтим әле мин. Кызлар, ашысы килә башлады инде сез монда. Шуны хәтта мин чыга башлады. Зирвак әзер кебек. Я, э, без монда тагын нәрсәләр кыздырабызмы? Булдымы? Башка кыздырмыйбыз. Бетте моның. Салатым, әйдә, салат. Салат Салатны турыйбыз, турыйбыз. Әйдә, безнең әле монда ребуслар да бар сезгә, чөнки. Э, без сезгә әле ребуслар әзерләп куйдык. Вакыт тар. Карале, сезнең кагыйдәләр үзгәреп беткән икән монда. Безнең монда, һей, сез генә түгел, без дә үзгәреп торабыз шул. Нәрсәләр бу? Мин бик яратам ребусларны шундый. Табышмакларны. Ә бу нәрсә бу? Беләм бит мин бу сүзне. Ничек беләсең әле син башта әйт башта нәрсә ул син? Бер яктан сары, бер яктан ак. Ага, аңа шулай яхшырак. Әйе, һәм уртасында MC. MC. Э, сары һәм ак MC ул. Ул була сарымсак. Сары MC. Мин үзем дә карамам икән. Сары MC ак әйе. Кара чынлап та шулай икән. Әйе дөрес. Ура! Сарымсак. Бишле. Дилия, сиңа да шундый ребуслар. Сине дә бүген күрәсең, менә шундый ак төс бар, ак төс бар. Ак төс, әйе. Кеше тора, кешенең борыны. Борыны. Димәк, борынның нәрсә эшләргә кирәк дигән? Ахыргы Хәрефләрен Әйе, әйе, ике хәрефен алып атырга кирәк һәм анда бер шундый без бала чактан яратып ашый торган борчак. Борчак килеп чыга. Молодец. Молодец. Э, эх, кайтарырга шул вакытларны авылда кесә тутырып борчаклар тутырып йөргән чакны. Кая ул яшь чаклар, кесә тулы борчаклар дип. Э, бала чагыгызны гомумән искә аласызмы? Буламы нәрсә әйтә? Мин менә садикка йөрмәдем, авылда тордым. Син әйтмешли, шулай борчаклар ашап, рәхәтләндереп. Әби мине чыга иде эзләргә төнлә. Мин теге Бу син башка балалар белән уйнап йөреп төнгә хәтлек. Әйе. Әби чыга иде, Лилия, кайт дип. Эзләп йөрер сине. Бу ничә яшь сиңа монда? Ой, истә түгел инде. Садикка йөрмәгән, менә мәктәпкә керер алдыннан инде ничә яшьтә булдым икән? Ну, алты була. Инде мәктәпкә Ну, керәсең. шул Ничә яшьтән? тирәдә. Җиде яшьтән кердеңме соң? Әйе. Мәктәпкә. Җидедән әзрәк артып киткән иде гайре. Ярар, ярар, сансы куркыныч түгел. Син кайчан кердең мәктәпкә? Җиде яшьтә мин Җиде кердем яшьтә? татар гимназиясенә. Син 11-гә хәтле шунда укыдыңмы әллә? Әйе, 10 ел укыдым. Дүртенче класс безнең булмады. Әйе, әйе, анысы булгалый ул шулай. Кайбер чакта юкка чыгып китә ди. Авыл шартларында да мин үстем. Ә нинди авылда? Авылда түгел, Татар Базар районында Ижауның. А, анда авыл беләсең, беләбез инде. Бөтен татарлар тора анда Татар Базарында. Белмәскә инде. Барлык Татар Базарда яшәүче татарларга сәлам әйтеп куйыйк әле бездән. Я, татар татар дигәч, әйдәгез без сезнең белән татар җыры турында сөйләшеп алыйк әле. Әйдә. А? Лилия, син инде татар җырында чыгыш ясаган, синең тәҗрибәң бар, син алтын барслы. Шулай бит? Әйе. Узган елны э, син э, иң лирик Иң яхшы лирик җыр иң яхшы лирик номинациясендә. номинациясендә алтын барсы булды. Әтием язган, иҗат иткән җыр иде ул, Кара әле күзләремә дип аталды. Зөләйха Минһаҗева сүзләренә. Әлбәттә, инде көтелмәгән э, бик яхшы, шатлыклы шундый яңалык иде минем өчен. Әлбәттә, бик зур дәрәҗә, чөнки ул бит инде безнең э, иң танылган, елның иң көтеп алынган вакыйгаларының берсе. Чарасы, әлбәттә. Әйе, шуңа күрә мин бик бәхетле һәм рәхмәтле. Тамашачыларга дип әйтергә кирәк. Тамашачыларга, Кая ул барысына да, алтын минем барсын? тыңлаучыларга. Кайда? Ул Көнгә өйдә ничә тапкыр сөртеп торасың син аны? Генераль уборка вакытында бер сыпырып чыгасыңмы? Мин аны шкафка алып куйдым инде, э, ераккарак. Шкафның өстенә үк. Мин әйтәм, балалар тиеп вата күрмәсеннәр. Шуңа күрә. Өйдә бер үзе генә калучы балалар. Бик зур истәлек. Ой, беләсеңме, кая гына менеп җитмиләр, шуңа күрә бөтен әйберне яшереп куярга кирәк. Һәм, әлбәттә, менә шушындый дәрәҗәле әйберләрне. Балалар инде, ну, малайлар бигрәк тә шук булырга тиеш. Әйе, бик шук. Малайлар шук булса, Миңа ошаганнар. Э, Дилия, син, мин белүемчә, быелны номинантлар арасында, шулай бит? Әйе, Сөярмен җыры белән. Сөярмен җыры. Менә син клип төшергән. Клип төшергән җырым Сөярмен. Мин дә җиңергә телим. Алтын барс алырга кем теләми инде җырчылардан. Әлбәттә. Без сиңа уңышлар теләп калабыз. Зур рәхмәт. Һәм инде җиңсәң, ул җиңүне, ул алтын барсны кемгә багышлаячаксың менә? Әйтәр бит, мин э, футболчылар әйтәр, мин бу голны э, кичә туган улыма багышлыйм яисә анда. Ну шул җыр ул бит сөю турында мин иремә багышлармын дип уйлыйм. Аның исемен әйтергә ярыймы ул? Аның исеме Дамир. Дамир. Ул ниндирәк өлкәдә? Шоу-биз? Юк, ул инженер булып эшли. Инженер. Әйе. Yeah. Engineer. Engineer. In American company. Amer American company. Yes. Yes, yes, yes. Oh, very good, very good. Very Thank you very fantastic. much. Yes, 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 yes. Башканы нәрсә белмим, ә бәхәйсез. Менә шул сүзләрне генә белә дим. Я. Безнең зиба хәзер. Хәзер. Бу да бит гади генә рецепт түгел, бу Ләйхан Шүләнең рецепты буенча. Дегә салабыз суны. Әйе. Салабыз хәзер. Эй, дегене тондыр, нишләп тондырмыйсың? Ялай акрын саласың. Юк, кирәк слойлар белән. Мин дә пылау пешерәм. Әлбәттә. Ләкин байттереп. Ну, син Сталин хан кеше түгел. Сталин кеше. Әйе. Юк, юк, әлбәттә ул түгел. Гомумән, аның турында э, сорасак, менә әле синең кияүгә чыгуың да бит ул кайчан гына булды? Ничә ел элек? 2014 ел. Әле бит әле 3 ел гына. Әле сез, әле сез яшьләр. Э, гомумән, менә урысча сүзе шундый бар, инде ухаживать дип артыннан ничек матур йөрдеме? Матур э, йөрде. Ничегрәк чәчәкләр, нинди романтикалар оештырды, менә шуны әйтеп уза әле безгә. Бераз. Һәм үзе гомумән пешерә беләме ул? Әйе, үзе дә пешерә белә. Инде сез бит инде 2014 елда булгач, ким дигәндә 2 8 март булган бит инде 3 бәлкем. Бүләкләр дә ясый. Чәчәкләр. Нәрсә пешерә беләм, нәрсә пешереп ашатканы бар синең? Ну, плов ул пешерергә ярата, күфтә. Күфтә? Күфтә. Күфтә нәрсә әле ул? Күфтә ишеткән бар иде. Восток э, пешерүләре инде. Нәрсә булсын? Үзе дә восточный җегет мәллә ул? Э, ул татар, әйе. Татар? Ижауда туган. Мин кебек. Шулай табыштыгызмы? Шулай ВКонтакте ул язган миңа. Син күрдең дә инде. Әйе, күрдем дә ул Европа матурлыгы турында күп матур итеп сөйләде һәм күрештек. Шул Европа белән сине гашык иттерде инде. Ул да сиңа гашык, син дә гашык. Мин сиңа гашык, син миңа гашык. Шуңа күрә бөтен җырларым минем сөю турында. Әгәр дә менә сиңа берәрсе килсә хәзер, шундый бәхетсез сөю турында ташладың, киттең, йөрәгемне яраладың дигән җыр бирсә, җырлар идеңме? Матур җыр булса, җырлар идем. Җырлар идең. Ася бит күпчелектә менә э, комментарийлар язучы әбиләр, апалар әйтәләр кинәт, сеңлем җырлама, диберләр, сиңа килешми, ярамый, син бит гаиләле дип. Ну, миңа килешсә, Син кеше фикеренә күп карыйсыңмы менә? Әз генә генә карыйм. Карыйсың? Шулай. Бу нәрсәңә кагылса, синең тышкы кыяфәтеңә. Ну, мин күбрәк үз сүзле кеше инде. Барыбер үзеңнекен эшлисең. Әйе. Уйныйм дигәч, аккордеонда уйныйсың. Үзеңчә яса. Молодец. Шулай эшләргә кирәк, дуслар. Шул очракта гына сезнең э, иҗатыгыз да индивидуаль булыр үзегез дә, әйме? Һәм кешене кабатламагыз беркайчан да. Молодец. Минем салат әзер диярлек. Мин менә кунжут өстәдем хәзер. Так. Хәзер матур итеп аны тарелкага урнаштырырга кирәк бу Бетте. салатны. Э, Ә кайнар ризыгны нәрсәләр Кайнар ризык әле пешә, ит пешә анда. Иткә нәрсә салачаксыз? Брокколи менә кыздырдым мин борыч, кызыл борыч һәм инде шулай ук чикләвек минем бар монда. Кишью. Кишью, әйе, аны салачакбыз. Монда. Әйе, шунда салабыз. Пешермибез инде әлбәттә аны. Пешкәннән соң тарелкага салганнан соң матур итеп болгатып куябыз. Һәм һәм шул. Һәм шул. Әйдә уңышлар сиңа. Яна, кызлар, э, тагын бер генә соравым кала. Без инде бүген күп теге илләр турында сөйләштек. Менә кайсы илдә яшәр идегез? Менә шуны сорау бирим әле сезгә алайса. Кайсы илдә яшәп иҗат итәр идегез? Европалар, Америкалар күргәч инде. Һәр илдә үзенчә э, матурлыклар бар һәм инде э, үзенчә үз мөмкинлекләре бар дип әйтим инде. Һәм ул синең Сен шул Америка, син такыялар төшергән Америка. Мин бик яратам инде Американы. Минем 2009 елдан бирле мәхәббәт инде ул илгә. Чөнки мин анда студент буларак барган идем башта. Анда ничектер икенче төрле инде. Мин инде ну, дөресен әйтәм, күп илләрдә булган бар. Бу Америка дигәч тә аңларга кирәк, United States of America, USA. Yes, of course, yeah. Yeah, yeah. Шуңа күрә анда да бик рәхәт, ничектер иҗат итер идегез дигәч, инде анда бит инде татарлар бар, бар әлбәттә, тик күп түгел. Шуңа күрә менә шушында яшәп иҗат итсәң, ул ничектер яхшырак дип әйтим мин, чөнки синең тамашачың бар, тамашачың бар, үз халкың бар. Ә инде менә чит илләргә барып кайту бик рәхәт ул. Анда әзрәк торып, ял итеп, башка менталитет атмосферасына чумып, чумып, әйе, ничектер менә үзенчә күңелгә шундый рәхәт. Шуңа күрә тик төп тамашачыбыз безнең, безнең музыканы аңлый торган, алар әлбәттә монда Татарстанда яши. Һәм без сезне яратабыз. I love you. We love you. My, Сезне яратабыз. My тамашачы. Юлия, син. Мин минемчә Рәсәйдә торырга һәм сәяхәт итәргә. Сәяхәт итәргә кирәк, Ауропада сәяхәт итәргә кирәк, менә шулай. Булды, аңладым мин сезнең тел төбегезне. Э, кызлар молодцы, патриотлар икәнсез әле. Бу инде миңа бик ошады, бигрәк тә туган телне башкаруыгыз бүген. Хәзер инде көтеп калам сезнең бу ризыкларыгызны. Я, мин дегустация ясарга, ясарга әзер. Әйдәгез, без сезнең белән монда бит соңгы штрихларына калды, бу пешеп чыгарга тиеш, шулай бит. Ха бу суы китсә инде пеште дигән сүз. Салатларыгыз әзер, ит әзер, анда ни салат булды әле? Табуля. Табуля. Табуля шулай ук әзер. Мин дегустация ясарга әзер. Димәк, тәмле көрәшебездә реклама. Үзенчәлекле соус та бар. Сизелеп тора. Һәм ул бик тәмле килеп чыккан. Кара әле. Бик курыккан идем. Курыккан идем, пешмәс, пешмәс дип. Әйбәт. Бөтнек, бөтенләй, бөтенләй башка тәм биреп тора. Шәп булган. Тәмле көрәшебездә дегустация ясый торган вакытны сездән бигрәк мин көтеп алам зур түземсезлек белән. Әле кызлар бәттә белмәгәннәр е бүген иң шәп дегустатор, бердән-бер дегустатор ул мин булачакмын. Сезнең ризыкларны хәзер кызлар кабып карыйм. Бездә кунакта Лилия Әхмәтшина, Лилия Хәйруллина. Гадәттә без бу яктан башлый дирек. Әгәр шулай эшли әле традицияләрне үзгәртмичә. Кая минем зур чәнечке. Салатның исеме, я менә монда аңлатам. Бу салат. Бу салатны Америкада еш ашыйлар икән. Һәм әгәр дә сез диетик ризыклар яратасыз икән, сез вегетариан икән, э, һәм гомумән теге төнгә каршы күп ашарга курыксагыз, моны хәтта йоклар алдыннан ашасаң да бер нәрсә дә булмый. Шулай. Начар әйбер булмый. И, ашап, ашап ятырга була менә бу салатны. Исеме аның Окей дип куштык. Окей. Салат окей. Ок. Ок дип. Окей. Very good. О, рәхмәт. Туктап булмый әле моны. Үзенчәлекле соус та бар. Сизеп тора. Һәм ул бик тәмле килеп чыккан. Авокадо. Менә бу беренче булды әле. Руккола? Киноа. А, киноа, әйе, киноа. Киноа. Киноа дигән әйбер. Аны миңа калса, башка әйберләр белән дә алыштырып буладыр. Алыштырмаска иде инде. Кирәк түгел дип. Алыштыр, күрдегезме? Алыштырмаска инде. Киноаны. Алайса, рецепты башка була. Бик тәмле булган, молодец. Менә. Берсендә юк, бик кыйммәтле шундый рестораннарда гына бирә торган салат булган бу. Ә бу нәрсә? Монда брокколи аерым, ит аерым һәм кызыл борычны кыздыргансың, өстенә кишү дә куйгансың бит. Аны инде буташтырып та була, тик менә бүген мин аны әйе, бутамыйча гына куерга булдым. Ничектер төсләре аерым күренә һәм инде үзенчә. Давай, давай, менә мин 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 матур күренә бит. Ит белән борыч калам. Йомшак булып пешкән бу. Кара әле Бик курыккан идем. Курыккан идем, пешмәс пешмәс дип. Әйбәт. Кул чабаларга кирәк. Рәхмәт. Булган син. Оста кулинар. Син кабаттан дәлилләдең инде безнең оста кулинар икәнлегеңне. Дилия, синең әле нинди кулинар икәнеңне без белмибез. Без әле белмибез. Шуңа күрә без синең янга киләбез дә хәзер синең дә үзенчәлекле кызыклы салатыңны ашап карыйсым килә. Синең салатыңның исеме исә калдырым Табули. Табуляме, табулиме? Табуля. А, табуля. Көнчыгыш. Э, көнчыгыш э, салаты. Угу. Э, монда Лилиянең киноа булса, синең нәрсә әле монда? Булгур. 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 Ә булгур. Булгар дигән сүз алынган, аңлагансыздыр. Тәмле, Лилия. Хәтта барбарисара салгансың әле монда, әйме? Күреп торам. Әйе, матурлан. Ә ул матурлык өчен генәме күбрәк? Ә соусы? Лимон салдым һәм мята шунда. Әйтәм, Җәйге салат ул. Кызыклы тәм бар, менә шундый. Бөтнек, бөтенләй, бөтенләй башка тәм биреп тора. Шәп булган. Дилия, рәхмәт. Шулай ук диетик салат, дуслар. Дөрестер бит? Һәм инде диетик пылау дип уйлый күрмәгез. Пылау диетик була алмый беренчелектән. Мин шуннан гына калсам ярыймы? Әйе. Чәнечке белән генә. Чөнки мин пылау буенча зур белгеч. Күпме балл куясың? Биштән. Молодец! Булган, бишле әлбәттә. Монда ни генә тузына гына бераз бәйләнергә мөмкинме? Тоз бераз җитми кебек. Чөнки мин укыган бар бер рецептларда пылау пешергәндә тозын күбрәк салыгыз диләр. Тоз салырга курыкмагыз диләр. Чөнки дөге ул тозны үзенә ала. Суган да ала әле тозны. Әгәр дә әле әгәр дә инде күбрәк булса ди, анда бераз гына су да салырга мөмкиннәр. Ә болай башка бәйләнерлек урыны юк. Ярар, рәхмәт. Молодец. Кыз кеше инде шулай итеп оста пылау пешергәч, мин гадәттә ничектер уйлаган, менә гел уйлыйм, пылау ул ир-атлар эше дип. Инде итеп пешерә белгәч, молодец, афәрин. Кызлар, искиткеч салатларыгыз икегезнең дә. Менә бик ошады. Синеке үзенчәлекле, үзенә күрә бер тәм белән соус белән. Синеке менә бөтнек салгач, бөтенләй башка тәм биреп тора. Ул яктан бишле. Мин карап торам, дигән Лилия, һә, нидер, гадәти ит кенә пешерә инде, кыздыра, менә нәрсәсе бар инде дип. Ләкин шул гадилектә миңа калса инде бөтен өстенлек тә. Кабып карадым, бик тәмле булган. Миңа андый ит ашау бик ошый, үзем бик яратам. Гомумән, ит ярат кеше ярата инде. Ну, пылау, пылау инде, әлбәттә, минем иң яраткан ризыкларымның берсе. Һәм әле син аны тәмле итеп пешергәнсең, шуңа күрә кызлар, ну, мин аерым син җиңдең, син җиңдең дип монда әйтә алмыйм. Бер читтә икегез дә молодцы, икегез дә җиңүче бүген менә. Бер тигез салатларыгыз да бик оста әзерләнгән һәм икенче кайнар азыкларыгыз да. Шуңа күрә аерым әйтә алмыйм, салатларыгыз да икегезнеке дә югары дәрәҗәдә яхшы һәм инде менә бу кайнар ризыкларыгыз да. Ә тозны аны өстәп тә була. Шулай бит? Вәт! Кызлар котлыйм! Рәхмәт! Әйе, бик яхшы көрәш күрсәттегез, шулай да тырыштыгыз, тырыштыгыз. Э, сез болай иҗат, э, дөресрәге тапшырудан тыш гомумән аралашасың бер-берегез белән? Әйе. Дустанә мөнәсәбәтләрдәме? Бик еш булмаса да, аралашабыз. Э, таба берәү генә кайсыгызга бүләк итергә инде алайса бүген? Минем уйлавымча Дилиягә бирик, чөнки минем ул табалар өйдә ничәү икәнен әйтмим. Бар. Тик бар. Лилия, бик зур рәхмәт. Хәни тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлы җәмгыятеннән әлеге табаны Дилия сиңа тапшырабыз, яме? Бик зур рәхмәт. Бу таба сиңа хезмәт итсен, тормыш терәгеңне төрле ризыклар белән кыздырып, пешереп, сыйла, үзең сыйлан, рәхәтен күр. Һәм сиңа да бар бит инде ул Лилия. Шулай мени мин Мин әлбәттә шаярттым бит инде. Мин ышана торган кеше бит. Синең юмартлыгың тикшереп карадым. Эй, молодец. Күз тимәсен. Шуңа күрә безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционер җәмгыятеннән әлеге таба сиңа да бар. Рәхмәт. Тот. Куанып, э, куанычын күрегез, яме? Куанып кулланыгыз. Һәм бу табалар гына инде әгәр дә сезнең өегездә җитмәсә, аз булса, кая барасын беләсезме? Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан аның фирменный кибете беренчесе, ә икенчесе Рихард Зорге урамы 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Сез дә килегез, дуслар. Анда бу табалар, анда кәчтрүләр, анда казаннар, анда актив ял өчен төрле савыт-сабалар бик күп. Үзем дә гел шунда йөрим. Я. Я, кызлар. Инде сез безнең телевизион тамашачыларыбызга үзегезнең теләкләрегезне әйтә аласыз. Рәхим итегез. Җырлап яшәгез, дуслар, мин гел шулай дим инде. Кәефләрегез гел күтәренке булсын, гел елмаегыз. Һәм инде менә тәмле ризыклар да пешерегез. Шушындый табаларда. Исәнлек, саулык, гаилә бәхетен телим. Ашларыгыз тәмле булсын. Матур яшик. Менә шулай бергә-бергә аралашып, кунакларга йөрешеп, шундый матур теләкләрдә, дуслар, без сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Кызлар, сезгә бик зур рәхмәт. Э, Сиңа Лилия әле рәхмәт. беренче тапкыр килгәнсең сиңа, Лилия. Килгәнең өчен, кабат килгәнең өчен. Чакырыгыз, киләм. Әле рецептларыгыз бардыр. Чакыргалап торабыз шулай, яме? Гаилә бәхете сезгә дә әлбәттә инде һәм әлбәттә иҗади уңышлар сезгә теләп калабыз. Тамашачылар сезнең концертларга йөрсен, җырларыгызны тыңласын, э, иҗатыгыз гөрләп чәчәк атсын. Шул Рәхмәт. теләкләр. Сезгә дә, дуслар, бик зур рәхмәт. Тапшырыбызны ахырына кадәр карап барганыгыз өчен. Шулай итеп, ТМТВ телеканалында атна саен тәмле көрәшне күзәтеп барыйк. Тәмле яшик, тәмле ашыйк. Сау булыгыз!